Хәзер мин сиңа печән базары турында сораулар бирәм. Квест. О, айда. Үләм, югалып калдым. Хочу снять это напряжение, все. Син төшерәсең уже? Сез шуның хәтле дөрес ситтереп җавап биргән кыяфәт чыгардыгыз. Юк, әйтә дип әйттеләр. Безнең шуның белән сораулар бетте, һәм сез барлыгы 3 балл җыйдыгыз. Рәхмәт. 3 бал өчен нәрсә бирәсез мине? 5. 3 бал өчен 5 бирәсез мине. Сәлам! Бүген без Печән базары фестивалендә һәм без бүген катнашучылардан әлеге фестиваль турында сораштыру уздырабыз. Әйдәгез, карап китик әле. Үзең белән таныштырып кит әле. Минем исемем Рәсилә, мин 3нче курс студенты КФУда укыйм. Минем исем Сәйдәш. Сәйдәш Мифтахов. Мин Мәскәүдәге Сколководагы Сколтех университетының 1нче курс магистратура студенты. Гөлназ Бадретдин, журналист. Дадажонова Сейдә. Минем исем Искәндәр Нурижанов. Мин бүген милли кием бәйрәмендә Печән базарында тарихи сәхнәләр куюына йогышлы. Так, нормально. Минем исемем Земфира Гөлмәтдинова. Мин журналист. Хәзер мин сезгә Печән базары турында берничә кызыклы сорау бирәм. Бетте баш. Ни өчен Печән базарына Печән базары дип исем биргәннәр? Чөнки менә моннан ерак кына түгел, менә бу бит инде безнең Кабан буенда. Менә тегендә аңа перпендикуляр дип әйтергә була инде урам бар, ул Париж коммунсурам дип атала. Шунда булган Печән базары, анда һәрвакыт печән сатканнар, маллар сатканнар инде. Шунда Печән базары булган. Теге заманнарда инде. Сезнең белән без тумаган заманнарда. Менә шуңа күрә инде еракка китмәгәннәр эзләргә, менә шушы тирәдә булгач, татар халкы белән бәйле булгач, аңа Печән базары дип исем кушканнар. Җавабыгыз дөрес. Ох, бик авыр сорау. Бәлки аның чыгышы шул яктан булгандыр, белмим, берәр печән сатучылар килгән микән соң, иң беренче шулар башлап җибәргән микән. Бу инде иң наив фикер дип әйтәм соң. Эшкәррәк дип карасаң. Әйтәм. Чөнки элек монда бу татар фестивале бит инде. Печәннәр сатканнардыр, может. Бер вариант печәннәр сатканнар. Һәм башка вариантларын юкмы? Хәзер генә башка килми инде ул. Чөнки бу җирдә элек 100 ел элек печән сатканнар. Анда күфер пишмагы булган, тукайлар җыелган, анда шундый аралашу урыны булган. Ну, наверное, минем уйлавымча, анда иң башта печән сатканнардыр. Аннан соң печәннән инде башка сатучылар да кирип киткәндер. Печән базарында печән генә саткан дигән сүз дөресме ул? Юк, печән генә сатмаганнар, әлбәттә әйтәм ич маллар сатканнар дип. Ялгышмасам мин бик ялгышу мөмкин, буга җавап бирмәм әле мосын. Печән генә сатмаганнар, маллар да сатканнар. Тагы нәрсә сатканнар? Менә татар халкы нәрсә җитештергән, шуны сатканнар инде. Юктыр, печән базары ул теге бөтен халык җыела торган, бөтен нәрсәне сата торган урын булган түгелме соң инде? Мин шулай дим. Анда тагы нәрсәләр сатылган икән дип уйлыйсың? Элекке замандамы? Әйе. Нәрсә сатыла ала инде элекке заманда? Халык үзенең эшләгән кул эшләрен, үстергән ризыкларын саткандыр икән, белмим инде. Бал кул эшләре, агач эшләре, тимер эшләре, шундый нәрсәләрне сатканнардыр дип уйлыйм. Ашамлыклардыр инде монда, теге мәсәлән атка печән кирәк булгач, аңа ризык та кирәк бит инде. Шул ашламалар. Анда бөтен нәрсә сатылган, ризык та, сабын да, бөтен кирәк-яраклар. Менә бүген нәрсә сатыла? 100 ел элек тә шунга шаган әйберләр сатылгандыр дип уйлыйм. Бүген монда нәрсә сатыла? Мин өлгермәдем. Кием салым, сувенирлар, читекләр, калфаклар, түбәтәйләр. Дөресме? Дөрес. Печән базары кайсы язучыларның әсәрләрендә искә алына? Ну, тәгаен инде без бөтенебез дә белә торганы, ул булмаса инде Гаплар Тукай. Печән базары яхут Яңа Кисек баш. Нәкъ шулай. Каем Насыри бармы анда? Габдулла Тукайның Кисек баш әсәрендә. Печән базары Яңа Кисек баш. Габдулла Тукай. Печән базары ничәнче елда эшләүеннән туктаган? Ой, менә монысына мин җавап бирә алмаячакмын һәм адәм көлкесенә калачакмын. Ну, менә ничек дип ялгышу мөмкин, ләкин бәлки революциядән соңдыр. Тәгаен әйтә алмыйм, менә монысында
Google кетерге кирәк кызлар. Ох. Советлар шорына кадәр инде. Әлбәттә. Минем уйлавымча, чөнки Советлар шоры да булмагандыр. Әйдә 19-нчы гасыр ахыры дип әйтим, төгәлрәк әйтә алмыйм. Ансын төгәл әйтә алмыйм, революция кадәр эшләгән. 1904 елда, 28 февральда. Сіз шуның хәтле дөрес ситтереп җавап биргән кыяфәт чыгардыгыз, ләкин ул ул дөрес түгел. дөрес түгел, ул 1932 елда эшләүеннән туктаган. Плюс-минус 30 ел. Ничәнче тапкыр менә бу урам фестивале үткәрелә? 2021 кире аласызмы? Әйдә, математик белемнәрне, син математик укытучысына укысын иде. 2, 3, 11, 71. 71-нче тапкыр үткәрелә дип белсәң. Yok. 79. Параллель olabilmeyim. Ярар. Ну, 70-тән артыграк дип уйлыйсың инде, әйме? 80'e yakın. 80-гә якын. 79. Дөрес җавап 9-нчы тапкыр. Бик әйбәт аңлашыла. Конечно, әллә ничә ел үткәрмәсләр инде. Так, 17-нче елда булганнарын ишеттем мин бүген, димәк. Димәк 5-нче тапкыр кимендә. Хәтта киләсе узган ел булдымы икән, юкмы икән белмим. Әйдә 7-нче булсын. Белмим. 7-нче булсын. Ул 2013 елны беренче тапкыр узды. Ул Тукайның үлүенә 100 үлгәненә 100 еллыгына багышланган именно. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 9-нчы. Дөресен әйткәндә, ул печән базарын уйлап чыгарган кеше мин. Беренче оештырган кеше дә без бергә безнең команда оештырды аны. Ул нәк элеккеге печән базары урамында узган, соңыннан монда күчте. Чөнки монда җәяүле урам, тегендә машиналар йөри. Так, милли кием 2-нче тапкыр уза. Анысын беләм. Печән базары 4-нче тапкыр дип әйтеп карыйм. Менә мин аның ничәнче тапкыр узганын менә төгәл белмим, но 10-нчы тапкыр уза торгандыр инде. Әз генә ялгыштыгыз. Мин менә бер 6-сында булганым бар. 10-нчы тапкыр түгел, 9-нчы тапкыр уза. Киләсе елга юбилей икән. Киләсе елга юбилей. Менә мин 6-сында катнашканым бар. Шуңа күрә баштагыларында мин катнашмадым, кызганычка каршы. Ләкин мин һәр печән базарына киләм. Һәр печән базарында ни дә булса сатып алам. Кичкенә генә сабын булса да. Сезгә монда ошыймы? Бик ошый. Мин ялда идем әле. Минем путевкам бар иде. Менә мин ялымны өзеп, махсус шушы печән базарыннан калмаска дип кайттым бүген. Сез шундый молодцы. Рәхмәт бик зур сезгә үзегез дөрес җавап биргән өчен. Ялкын журналына, ялкынны кайнар сәлам. Ялкын журналын укыгыз. Исән сау булыгыз. Ялкын журналын укыгыз, ялкын журналына язылыгыз. Һәм башкалар.